Менимчә, менә сине яратмыйлар икән. Алар сине барыбер яратмаячаклар, әгәрдә үзләренең фикерләрен үзгәртмәсәләр. Менә мин шулай, мин монда булай дисәм. Җәмәгать белмичә күкәй шәйнәмәгез инде, шулай бит, шулай. Шулай дип әйтеп тә карыйм да инде. Бай вакыт. Әгәрдә сине яратмыйлар икән, алар аңламыйлар аны. Син һични самкага әйләнәсең инде шулай. Кайбер вакытны кирәк. Минем гаиләм, балаларым. Иң беренче урында. Чыктык, мендек. Дискотекалар бит күп уйыштырадыр. Ландыш. Синең бүген барысы да килеп чыгачак. Дөнья бит ул бүген булай, иртәгә тегеләй, тормыш ул өйрәтә. Җибегән булмаска да өйрәтә, кыюлыкка да өйрәтә, башыңа бер кенә китереп сукмый. Юк икән, юк инде. Ой, миңа бит инде 35 дип. Нәрсә, Роберт, мин бөтен сорауларга җавап бирергә тиештер. Ландыш Маҗанны беләсеңме син? Инстаграм бер яктан әйбәт, бер яктан начар. Ландыш, син безнең Яршалда кызы, әйме? Яршалда тудың. Яршалда тудың, үстең, укыдың, югары белемең. Казан дәүләт университеты политолог. Политологмы дисең? Сәясәтче була бит. Сәясәтче, Мопмы или юкмы? Международное отношение политология. Әлхәмдүлилләh, кара, субханалла. Әле ничек җырчы булырга булдыңыз шул профессияны алыштырып, Мен гомумән хирург булып дип туган идем. Хирург булырмын дип уйлаган идем. Хирург табылмадым. Политологияның бүлеген бетердем. Сәясәтче булып, бик әйбәт укыдым. Мин Аллага шөкер, миңа бик уку бик ошыйдыр. Ләкин менә барыбер тормыш мине ничектер шоу бизнеска этәрде. Мин менә шунда калдым. Һаман чыгып китеп булмый монда. Нинди җыр белән бит әле, без аны эсебездә калдырды. Гырурлык дигән шайтан. Гырурлык дигән шайтанга хәтле җырлар бар иде. Юк, беләсеңме нәрсә? Юк, анысы бар иде. Хәзер дә бар синең җырларың. Ләкин менә әлегә минем өчен иң топ җырларның берсе Гырурлык дигән шайтан. Гырурлык дигән шайтан. Аны менә беркем дә йыкмас, йыга алмаздыр дип уйлыйм. Шуннан да куәтле җыр килеп чыкты инде. Мощный шундай, әйме? Сиңа үзең ошыйбызсың, ул синең менә репертуарыңнан иң яраткан җырларның берсеме? Әлбәттә, ошамаган җырны җырламыйлардыр җырчылар дип уйлыйм инде. Мин үземне генә әйтмим. Әгәр дә җыр ошамый икән, сүзләре булса да, көе булса да, ул җыр чыкмый да, җырламыйбыз инде без аны. Шуңа күрә ул бит җыр чыкканда үзең беләсең, аның музыкасын язып, шигырьләрен язып, бөтенсен уйлыйсың, киемнәренә хәтле һәрбер җырның. Шуңа күрә монда уйлап эш ителгән инде бу, уйланган эш. Шуңа күрә барлык җырларыбызны да мин яратып җырлыйм. Белдек әле яңа гына балачакта синең хыялың хирург булырга. Балачакта хирург түгел, балачакта тракторист булырга. Тракторист? Тракторист. Василий Каридер инде безне, Василий тракторист. Эх, молодец, Ландыш дип. Мен инде Нишләп тракторист? Белмим, менә мин үзем авыл җанлы бала. Минем балаларым да шундый. Авылга кайтырга гына торалар. Безнең авылда шуның өчен идеалдык инде. Мин үзем менә каникул, мин чаллы кызы буларак, без инде минем әтием Әтнә ягыннан, әни Зәй ягыннан. Зәй инде ул якынрак Чаллыга, Әтнә инде ул ераграк. Менә каникул башлану белән инде июньнең башыннан алып августның ахырына хәтле мин авылда торадыр идем. Шунда торадыр идем, менә җаным тәнем белән шул авылга кайтып, аннары үскәч тә инде ул кайтып. Пешәннәр шул клублар. Пешәннәр, клублар, сыер саулар, бөтенесе минем истәйде. Ландыш сыер сава белә. Сыер сава белә. Эйсе, что ат та җигә белә. Ат та җигә, тугара да белә. Тугара да белә. Менә әгәр дә син шоу бизнеста менә булмасаң, гомумән ташлап китсәң, кайсы өлкәдә эшләр идең? Мин бардыр инде. Табиб булырга хыялландым, әйтәм, хирург булырга табиб була алыр идем мин. Ул минем өчен нидер, ул да бит ничектер шул урыслар әйтмичә творческий работа бит инде, хирургия. Менә шул өлкәдә мин үземне күрдем. Ләкин инде аның өчен укырга кирәк, гомер буе. Гомер буе укырга кирәк. Шуңа күрә, хәзер менә хәзер әйтә алмыйм. Димәк, минем аның турында уйларга да вакытым юк. Политолог булырың? Юк, политолог булыр өчен дә гомер буе укырга кирәк, ниндидер башың, ул бөтен яңалыкларын белеп торырга кирәк. Ә минем хәзер менә шундый соңгы арада шундый вакыт, менә минем яңалыклар ачып карыйсым килми дә. Ничектер минем өчен менә яңалыкларны күрсәтәләрдер, безгә инде яңалык ишеттерәселәре килә, шундый яңалык күрсәтәләрдер дип уйлыйм мин. Шулай. Шуңа күрә мин үзләренә ничек җайлы? Чөнки анда бит инде бәхетсезлек кенә, белә үтерү, ул бөтен нәрсә. Шуңа күрә, менә шундый яңалыклар күрсәтәләр. Шуңа күрә
суyu шуңа күрә карыйсы. Шуны әйтмәкче идем, һаман или бала үләйме, или үтерәләр, или тәүбә астагфирулла. Шуңа күрә ул электә бар ул, без бит әйтәбез, инде заманда яшибез без, үтерүчеләр хәзер шул ориентациялар үзгәрә, ул электән килгән әйбер. Без аны белмидек кенә. Хәзер интернет аша тизрәк беләбез. Хәзер без аны беләбез. Икенче көн юк безгә инде күрсәтәләр, без аны беләбез. Шуңа күрә чыгарып салалар, шиләк менә. Шуңа күрә ул ширләр дә, шундый әйберләр дә, үтерүләр дә ул электә булган. Яраткан шөгылең, хоббиң бармы? Ял итәргә яратам мин. Әйдә, хобби дип алыйк аны. Әйдә, хобби дип. Шул хобби инде ул безнең, без бит инде хобби дип кирип киттек җырга да. Аннары бит инде ул безнең эшкә әверелде шулай. Эшкә әверелде. Кирип киттек. Шул эш хобби. Соңгы арада менә укырга яратам мин. Мин яратам триллерлар карарга. Триллерлар карарга яратам. Охо, син кыю икәнсең. Комедияләрдә, менә триллерда мин менә ничектер миңа менә шундый фильмнар ошый. Менә фильм бара, ул нидер, аннары биткәндә генә булай иттерә дә куя. Ах, дип каласың менә шундый фильмнарны бик яратам мин. Һәм китапларны да хәзер бит инде язалар, менә бу премия алган китаплар, менә шуны укып карагыз әле дип. Мин Мәскәүгә гастрольгә барганда да мин махсус поездга утырып барам. Махсус самолеттан, юк, самолеттан куркмыйм. Самолет тиз кирәк булганда самолеттан төшмим. Ләкин монда мин йоклый алам поездда, китап укыйм. Шуңа күрә китап укырга дисәң, мин китапны уйлап куям, гастрольгә мәйтәм тәк, бу китапны үзем белән алам, һәм мин аны барганда укыйм, кайтканда һәм утырып укып бетерәм мин. Менә шул әзгенә поездная романтика шундай. Шәп. Менә спортның кайсы төренә гашыйксың? Бәлки бала чакта хыяллангансың, шөгыльләнгәнсең инде. Без шөгыльләндек, без йөгерәдек. Безнең әти бит мастер спорта по борьбе. Татарской борьбе, ел безнең көрәшче. Мастер спорта без Чаллыда бик каты шөгыльләндек көрәш белән. Һәм ул спортсмен кеше дип әйтергә мине. Ну, спортсмен инде. Безне ул безнең өйдә турниклар да бар, инде безне инде ул без ике кыз да бер малай үстек. Мин йөгерәдем. Әлемдә Казанга килгәч тә иртә белән торадым, мин йөгерәдем. Бек. Шуның белән хәзер инде аңа хәзер шөгыльләмисең. Хәзер балалар йөгертә. Йөгертәме? Йөгертәме. Менә сезнең йолдызлы гаилә, шулай дип әйтим инде. Синнән тыш, Фарид Романовичтан тыш, Римма ападан тыш, тагын бер йолдызыгыз үсә бит, үсеп килә. Берәү түгел, алар өчәү. Ләкин менә алардан аерылып торганы анда берәү менә интернет тамашачыларны таң калдырган үзенең татар теле белән, үзенең артистлыгы белән Ләйлүш, Ләйлүш. Аның турында менә сөйләп җибәрәле. Кем уйлап чыгарды ул образны? Кем аңа сценарий язды? Или үзеннән үзе килеп чыкты шул теге кисәк кенә? Ничегрәк булды менә? Чөнки менә халыкка кызык. Менә күпме комментарийларны карыйм. Бөтенесе дә менә каян килеп чыкты? Шул Ләйлүшне күрсәтегез. Кайда Ләйлүш? Үземә дә кызык булып китте шунысы. Ләйләнең инде безнең белмим, бер сөйкемле бардыр инде аның, белмим мин аны. Ул гади бала инде, ул мин аны сценарий язырга, нинди сценарий язырга вакытта юк. Инстаграмга кергәнемә дә мин Инстаграм башыннан ук кергән кеше түгел. Мин язылдым анда, балаларны да башта ук куймадым инде кичкенә вакытта. Аннары инде алар бит инде кызык, гомумән алар бик кызык сөйләшәләр, бик иртә сөйләштеләр бер яшьтән. Безнең гомердә инде бабайлар кебек, менә утырып чәй эчәбезме инде без дип сөйләп йөридер инде бер яшьтә, шуңа күрә кызык сүзле, ничектер кызык сүзле. Шул кишер ашаудан башланган ролик инде ул. Менә беренчесе. Беренчесе. Шуннан соң китте, мин аны бик сирәк куядырмын, ләкин куядырым. Теге үземә дә кызык, мен әйтәм, ярар, сакланып та калыр инде теге Инстаграмда, архивта. Шуннан киткән әйбер ул нинди сценарий белән түгел, алар кызык сөйләшә, мин алам да төшерәм. Камил сөйләшәләр. Алам да төшерәм, Камил сөйләшәләр. Татар сөйләшәләр инде, без татарча, мин булай бик ежовых рукавицах дисең инде. Шулай айтам, балаларны татар телен алар хәзер автомат урынына, алар мәктәптә балалар бакчасында русча сөйләшәләр бит инде барыбер. Урыс группасына ергәч русча сөйләшә, автомат белән мин киләм, алам,
Кеткенде шығып кеткенде инде татар тілі. Татарша гына. Әни килдеңме? Миңа гына түгел. Я поехал, давай, әни сәлам. Инде автомат урынына күчә, инде онытмый. Белә, ничек сөйләшергә кайчан. Әнвәр инде ул алар Әнвәр кичкенәсе. Әнвәр зурсын. Мәктәп. Мәктәптә укый, мәктәп татар төрек лицейында укый. ТТЛда, ләкин малайлар өчен түгел, ә менә 149 лицей, 149 лицейда укый ул. Безнең Горькийда. Горький бу. Анда инде безнең директорыбыз да, укытучыларыбыз да, завучларыбыз да камил сөйләшәләр татарча. Татар мәктәбе ул. Татар мәктәбе. Балалар барбер ничектер үзара русча сөйләшәләр бит инде хәзер, ләкин безнең Әнвәрдә татарча ике төрле дә әйбәт сөйләшә. Тиздән 1 февраль бит әйме, ялгышмасам. Уникста. Уникс концертлар залында Ландыш Нигъмәтҗанованың сольный концерты булачак. Анда мин әйтеп киткәнчә, бөтен йолдызлы гаилә катнашачак. Кандай инде менә Ләйлүштә булачак. Гомәрдә һәм Әнвәр, менә мин Әнвәр турында әзгенә тукталып китәбез. Бүдрәт аллар дигән җырын тыңлагыз әле сез аны җәмәгать. Шаклар катырсыз. Ул тавыш, ул моң. Син ашадым. Миңа сиңа яздым әле бер зөндә әйтәм, менә бу җырлы. Ничә яшеңа? Хәзер 10 тула бер сагы январның 20-сендә. 10 тула. 10 яшендә шул катлы. 9 яшь. Моң һәм менә аны тагын берсен татарларга хас булган бер мелизматика. Ул менә койдыр, менә хишмә тавышы шилтери бит әйме шунысы мен. Әле пак менә яшь әйтеп битергесез җәмәгать. Яра, рәхмәт инде, рәхмәт. Мин үзем шаккаттым. Мин үзем теге мактанып утыра алмыйм, ләкин миңа бик мин мактыйм менә, Ландышны мактыйм. Чөнки шуннан да үзен мактай алмый бит инде әйме. Чөнки Ләйлүшне мактарга кирәк монда, Гомәрне мактарга кирәк. Әлбәттә алар битерсә күз тимәсен ул балаларга, Гомәр. Ту күз тимәсен. Рәхмәт. Менә Гомәр әйме алар арасында иң уялчаны. Мин аны күреп алдым, әйме. Ләйлүш ул менә ничектер теге шук. Гомәр инде алар арасында өлкәнрәк булгач, ул теге инде теге өлкәннәр сыман сөйләшә, шулай теге ипләп кенә. Менә Гомәр ул шундый уялчан, әйме. Ул нәрсә белән Гомәр үзе шөгыльләнә? Нәрсә ошый аңа? Бәлки баштарак уялчандыр ул. Башта уялчан, ләкин сөйләшә башласаган да туктатып алар бергә сөйләшәләр дә, уйныйлар да. Ул безнең бөтенләй икенче. Менә өчесе дә өч төрле бала. Гомәр ул безнең матурлыкны күрә белә. Менә мәсәлән безнең минем әти шалбарын алмаштырса да шундый ук кара шалбар инде ул аны күрә. Күрәме? Берәрсе чәч кистирсә, кистергәнсең матур икән. Урамга чыкканда, ой, нинди матур көн дип чыга. Менә ул шундый. Ул матурлыкны күрә белә. Менә шул безнең Ләйлә белән Әнвәр мәсәлән теге Сабантуй вакытында батутта сикергә, теге сладкая вата дигән әйбер бар бит инде, алар аны ашыйлар. Безнең Гомәр белән дип карап торыш. Юк, рәхмәт. Ул аны ашамый. Мин су бер белмәгән әйберне ул тими. Менә шундый ул ничектер ул аерым бала. Күз алдына китер синең турында. Ландыш Нигъмәтҗанов турында Голливуд әйме кино төшерергә тәкъдим ясады. Алла бирсә булырдыр. Кем белә аны? Кемне Гомәр шулай балый баш рольгә, төп рольгә кемне куяр идең? Планета тирәле менә, җир шарына кемне алыр идең менә? Сценарийны син язып бирдең, карадың Гомәр менә. Ләкин менә минем фильм. Мин үзем режиссер. Син үзең режиссер, Син режиссер да, син сценарист да. Минем фильм буладыр бит әле ул менә. Ландыш. Хәзер Татар эстрадасының шәшәге. Шулай дип әйтәгә иде, менә шулай дип атала. Сокращенно Ландыш, әйме кыскартылган Ландыш турында кино. Миңа татар эстрадасыннан артистларны куярга кирәкмисең, нәрсә шул? Юк, фантазияга менә. Кем белә, бәлки Анджелина Джолины куяр идең. Мин Анджелина Джолины бик яратам, куяр идем. Куяр идең? Әлбәттә, Фарид Романович, Брэд Питт. Менә Брэд Питтны куям да инде. Фарид Романович минем Брэд Питт ул. Аңлашыла инде. Менә әгәр дә сине Анджелина Джоли уйнаса, Фарид Романовичны Брэд Питтны куяр идеңме? Куярым, әлбәттә. Бик матур пар. Телефон дәшмин. Брэд Питт. Ну шәп менә бит. Ләкин Анджелина Джоли минем өчен иң матур хатын. Иң матур хатын. Ну, безгә дә шулайдыр дип уйлыйм. Юк, һәрбер кешенең мин үземнең фикеремне әйтәм. Дөрес, юк. Бу җир шарындагы минем күңелемә, мин күңелем белән аны яратам. Мин әйтмим, менә бу җире, бу нәрсә булай аерым түгел. Хатын-кыз бит инде ул
ничек мин аның матурлыгын күрә беләм. Ул менә йөзе белән, гәүдәсе белән мин аңа менә ул басып тора, мин аны яратам. Тормыш сиңа биргән иң кыйммәтле дәрес, иң кыйммәтле сабак менә. Менә шуннан син нәрсәдер үзгәреп китте сыман бар андый ниләр. Вакыйгалармы соң ул берәр? Минем фикеремчә, тормыш ул үлгәнчегә хәтле өйрәтәчәк. Менә бит. Шуңа күрә бөтен кайбер кеше әйтә бит нишләп миңа гына шундый сынаулар килә дип. Ул сынау да бит минемчә зрәгә генә килми. Менә кайбер сынаулар килә, үтәсең кыйныкларны, ләкин аннары менә бу кыйынлык булмаса, ул бәхет тә булмый алга таба. Шуңа күрә ул ниндидер дәрестер, ул гомер буе шул дәресне үтәсең. Бу сораудан соң инде мондый сорау булырга соңгы тапкыр менә кайчан утырып җыладың син? Бәхеттәнме әллә инде менә ниндидер теге начарлыктанмы? Кайчан менә? Җылаганым юк. Миңа әле бер тапкыр Әнвәр дә әйтте, әни син нишләп бер кайчан да җыламыйсың, мин син җылаган күргәнем юк, ничек җылыйсың син? Дип сорады миннән. Әнвәр сорый инде, Күптән җылаганым юк. Юкмы? Күптән җылаганым юк. Шәп. Аллага шөкер инде, Аллага шөкер. Бәхеттән генә җыларга язсын, ләкин теге кайбер вакытны сөйләшкәндә мин инде күрешәбез дә инде кызлар белән теге сөйлиләр, әз генә теге күңелләр тулып, теге күз яшьләре монда нитә, ләкин ул бәхет. Җәлләпме ниме, булай утырып, ярсып, кешегә үпкәләп, рәнҗеп җылаганым юк, Аллага шөкер. Синеңчә, артист эшчәнлегендә иң кыйыны нәрсәдә? Безнең шоу-бизнестамы инде? Иң кыйыны нәрсәгә? Иң кыйыны нәрсәдә менә? Синеңчә, иң авыры нәрсәдә менә? Сөйләшә белүдә, аралашуда. Шунысы әйме? Шунысы минемчә. Менә безнең кухня дип әйтәйин инде. Безнең шоу-бизнес кухнясында син үзең ничек күрсәтәсең инде? Аралаша беләсеңме? Сөйләшә беләсеңме? Бу инде артистлар арасында. Артистлар арасында. Менә аралашу Тормышта да шулайдыр инде, ул сөйләшә белмәсәң бер кайда карап барып булмый. Анысы шулай, без артистлар турында сөйлибез. Әгәр дә син килеп, "Менә мин шулай, мин монда булай" дисәң, сиңа инде беркемдә борылып карамый. Кем син белән сөйләшсен? Да, конечно. Шулай. Кырале менә син аралашу дисең дә, синең берәр артист белән низакка кергәнең булдымы, берәр теге комплексым аны бер андыйлар. Менә син 15 ел әйме? 15 ел. Димәк, бер тапкыр да гомумән иткәнең булмады, талашканың. Юк, мин талашмыйм да. Юк, үзем турында ишеткәнем бар. Кырыйдан ишеткән бар, сөйләү бар, ләкин аннары да вакыт үтү белән бу бик күп кеше килеп әйткән бар. Без синең турыш әйткән дөрес булмаган икән, гафу ит дип. Алай итеп үзләре килеп әйткәннәре бар. Шуңа күрә вакыт барбер үз урынына куя. Шуңа күрә минемчә менә сине яратмыйлар икән. Алар сине барбер яратмаячаклар, әгәр дә үзләренең фикерләрен үзгәртмәсәләр. Шунда күтәреп йөр кулда. Син яратмыйсың икән кешене, син аны яратмыйсың. Әллә нәрсә эшләсен. Вакыт үтү белән үзе аңламыйча. Менә тәнкыйтьне гомумән ничек кабул итәсең син? Әйбәт. Здоровая критика нормально булырга тиешендәме? Здоровая критика нормальная, ләкин белмичә сөйләүгә әлбәттә инде мин теге әз генә. Җәмәгать белмичә күкәй шәйнәмәгез инде, шулай бит? Шулай. Шулай дип әйтеп тә карыйм да инде. Бай вакыт. Менә критикага күчеп алабыз инде. Инстаграм битеңне син үзең алып барасың. Мин үзем алып барамын. Теге ниләр эсмәемчикләре дигән әйберләр юк инде син. Юк, Ландыш Мажан дигән фан-клуб бар. Анда язылган. Кайбер кеше миңа яза, Ландыш синең страничкаңны кем алып бара, ләкин дуслар, анда бит инде язылган фан-клуб. Фан-клуб дип язылган, фан булгач инде аны кеше алып бара дигән сүз. Ул миннән рөхсәт сораган егет, Разил исемле егет ул. Мин аны беләм, ул да мине 6 яшьтән бирле минем җырларымны. Разил сәлам. Җырларымны яратып үскән егет. Бик акыллы егет. Чистай егете, шуңа күрә алып бара, ярата, сезнең белән аралаша. Шуннан да фанатың әйме? Фанатың. Фан-клуб. Аллага шөкер, андый кешеләр бар. Бар. Әле бит хатын-кыз алып бармы, ир егет алып бара, әйме? Ир егет алып. Шәп.
хейтерлар деген кішілер, хейтер деген кішілер, кіші деп әйтірге тілім әйләнмейді, лекен әйтірге тұры, хейтер деген бәндәлер әймі бар. Олар білән нешік оралашасың мұны? Міне, барым yazışылар, сен, или директқа язаларым, или турдан туры сен комментарийларда қалдыраларым нәрсәді болса? Комментарийларда қалдыралары әлік бикнық. Сен оларда неші едің? Блокқа қойадырың? Мен бір әйтіп қарайым кішіге, екі әйтіп қарайым. Тігі жауап берем. Жауап берем, аңлатып қарайым. Ләкин әйтем бит. Әгер де сені яратмайлар екен, олар аңламайлар аны. Аңлатсаң да олар аны ишетмейлер. Оларға нешік керек, олар шулай ишетелер, оларға шулай сіңдіргендер аны. Бір кіші әйткендір, мен білем деп әйтелер олар. Мен білем, бұл шулай болған. Аңа енді сен әйтесің ме, әйтмесің, олар ишетмейлер. Шуңа күрә бір әйтем, екі әйтем, әгер де енді бигрәк те азып, анда енді әшәкі тіллерге, инде балаларға инде начар әйбер яза башлағаш, әлбәттә блог. Балаларға яза башлағаш. Гомумән гаиләмне катыштыра башлағаш. Мен түзәм үземне дә, ләкин гаиләмне Фәрит турында да начар яза башласалар, мен чөнки әйтәсең, гаиләне саклыйсың инде, нитәсең инде. Тырнакларыңны күрсәтәсең, тишеңне күрсәтәсең. Шулай булырга тиеш инде. Минем гаиләмне мен ничек инде сүз Гади җырчыдан, гади мөлаем җырчыдан сен һич ни самкыга әйләнәсең инде шулай. Кайбер вакытны кирәк. Кирәк. Шушы вакытка ирешкәнме иң зур уңышың? Минем гаиләм, балаларым. Иң беренче урында. Җавап куйдык бит сәмен. Җавап куйдык. Моннан соң бернинде җавап кабул ителмәй. Гаилә дигәч, шуның белән тукта. Лилия Муллагалиева белән ТНВ арасында булган кызыгын ишеттеңме сен? Ишеттем. Имеш, аларның ТНВда Голубой огонёкта катнашыр өчен 25 000 сум сорыйлар. Сен миңа менә үзең ничек карыйсың? Мин моңа җавап бирмим. Җавап бирмисеңме? Мин андай белергә кысылмыйм. Ул һәрбер кешенең үзенең фикере. Әйе. Мин аны Лилия Муллагалиеваны инде мин бигрәк тә өйрәтергә тиеш түгел. Ул үзенчә шәхес, мин үземчә шәхес. Синең шәхси уңыш рецептың бармы? Шәхси уңыш рецептым. Иртән торасың да, мәсәлән, көзгә килеп, "Ландыр. Синең бүген барысы да килеп чыгачак." Менә шуннан башлана бәлки көнең. Юк, мин көн сайын шулай телим инде мин. Телим, әйбәт кенә булсын. Телим, балаларга да теләк телим. Безнең гаиләбезгә дә әйбәт кенә булсын дип. Шул былай мин үзем бүгенге көн белән генә яши торган кеше, мин телим инде алда әйбәт булсын, балалар исән-сау булсын дип. Ләкин менә мин шулай итәм дип кычкырып йөри мин алай кычкырып йөрмим, чөнки мин куркам. Алай әйтәләр бит, никогда не говори, никогда дип әйтәләр дә. Вот я так сделаю дип әйтергә ярамый. Алланың ничек бит әле ул бер дөнья бит ул бүген булай, иртәгә тегеләй. Шуңа күрә мин бүгенге көн белән яши торган кеше, бүгенге көн белән канәгать, Аллага шөкер дип яшим. Кыюлыгың нәрсәгә җитми? Кыюлыгым? Мин моны эшләрем, ләкин менә кыюлыгым җитми бит. Мин моны эшләрем, ләкин кыюлык опять-таки җитми. Алай дип әйткән юк. Юкмы? Димәк, кыюлыгың һәр нәрсәгә җитә, бүтән нәрсәгә җитә. Шулай бит инде, Ну, әлбәттә, син ат җигә беләсең, тугара беләсең, сыер сауган кеше. Эш ягыннан эшләп өйрәнгән инде. Беләсең, мәсәлән, таңга менә барыбер син авылда теге яшәгәч, шул сиңа сеңде бит инде, авыл җаны, татар җаны сеңгәч. Димәк, син үзеннән үзе шундый теге кыю кыз. Җибегән түгел. Җибегән, менә. Кыю дип әйтә алмыйм, ләкин җибегән түгел. Дөрес әйттең менә, яктың да куйдың. Мин җибегән түгел. Ну, ошаганда син теге шундый кешегә ошамагансың, теге мондай теге ләпик сыман кешегә, андый түгел инде. Ну, тормыш әйтәм бит, тормыш ул өйрәтә. Җибегән булмаска да өйрәтә, кыюлыкка да өйрәтә. Бер караганда дөрес бит инде. Бер нәрсәдер, әгәр дә кайбер кеше бит инде мин куркам, кешедән нәрсәдер сорарга, ләкин сорасаң да бит ниндидер мөрәҗәгать итсәң дә кешегә сиңа башыңа бер кенә китереп сукмый. Юк икән, юк инде. Әйе икән, әйе. Шуңа күрә мин хәзер генә аңлый башладым аны. Барыбер менә шанс бирелә икән сиңа тормышта. Аны
ышкындырмаска кирәк, ышкындырмаска кирәк. Бер начарлык эшләмәсәң, теге мин болай итеп алай түгел, ләкин сорап карасаң, бәлки шулай булып, нигә юк? Шуңа күрә җибегән булмаска. Җибегән түгел, үзеңнең тормыш девизың. Бәлки хәзер уйлап мәсәлән, бер кайчан да артка борылып карамыйм. Булган эш булган. Ничек булса да, мин әйтәм бит менә берәр миңа ярамаган әйбер булса да, менә дип әйтә торган әйбер булса да, мин анализ ясыйм. Аннары әйтәм, бу әйбер булмаган булса, бу әйбер булмаган булыр. Башкарышрак булыр. Шуңа күрә мин артка борылып карарга яратмыйм. Булган эш булган. Мин бер кайчан да уйлаганым да юк, кайгырганым да юк. Ой, миңа бит инде 35 дип. Кайбер кеше, ой, мин бер кыздан килдем, ой, миңа 25 бит инде. Картайдым дигәч, мин булай итеп борылып карадым. Менә шулай итеп әйткәнем юк минем. Мин бер кайчан да миңа 35 икән, 35, мин бер кайчан да кайгырмыйм, мин картаям дип. Андый гомумән миндә андый уйлар юк. Шуңа күрә менә ничек язган, мин аңа ышанам, менә Аллаһ Тәгалә ничек язган. Ул инде язылган нәрсә буласы, минем юлымда нәрсә язылган. Шуңа күрә мин шул Аллаһ Тәгаләгә табынып, ышанып, шайтып яшим. Татарларга кайсы шәхесне үрнәк итеп куяр идең? Татарлар өчен. Кайбер кеше, ул кеше белән аралашканнан соң да куялау аны идеал итеп. Шуңа күрә минем андый аның эшчәнлеген күреп әйме. Эшчәнлеген, соклануын менә шуннан куяр. Ул бит кыска вакыт арасында да була торган кеше. Шулай. Ләкин минем фикер бик тиз үзгәрә ала. Фикер бик тиз үзгәрә ала. Шуңа күрә мин ләкин менә әгәр дә әз генә уйласак, моны кемне куяр идең? Все-таки әйтә алмыйсыңмы? Әйтә алмыйм. Безнең беренче тапкыр шулай килеп чыга. Шулай булырга тиеш тә, Ландыш. Бу син нәрсә, бөтен сорауларга да җавап бирергә тиешсең, что ли? Юк. Син әйтерсең, нәрсә, Роберт, мин бөтен сорауларга җавап бирергә тиештем. Менә шунысын гына әйтәләм, алар бик күп. Бик күп кешеләр аны берсен генә аерып, менә күп менә шул аларның араларыннан берсен генә аерып ничектер әйтә алмыйм. Мин бик күп кешегә сокланам, бик күп кешене яратам, хөрмәт итәм. Шуңа күрә моны бик катып уйларга кирәк. Давай 7-10 елдан соң татар эстрадасы ниндирәк булачак? Үзгәрәме бер нәрсә? Үзгәрәчәкме? Менә без элегрәк чыккан вакытта төрле җырлар бар, төрле стильләр. Менә мин үзем фикеремне генә әйтәм. Хәзер ул ничектер үзгәрде дә, һәм бер тематикада бара. Менә бер тематикада бара. Бөтенебездә. Бөтенебездә. Ничектер айырып ала торган җырлар да юктыр дип уйлыйм мин. Һәм минем фикеремчә, барыбер бик күп кеше сагына элекке елларны. Әлбәттә. Шуңа күрә 7-10 елдан без кире кайтырбыз шуңа. Алла бирсә. Дип уйлыйм мин. Мин әйтмим теге ниндидер популярлык буенча. Хәзер бит инде бик күп артистлар, бик күп үзләренең курыкмыш стильләрен алдылар. Мин аны яратам, миңа да ошый алар. Кыю стиль менә. Кыю, киемнәр дә бүтән. Карап торырга бик рәхәт, чөнки бөтен кеше, бөтен артистлар аерылып тора. Аерылып тора, ул яктан аерылып тора. Ләкин менә җыр буенча мин уйлыйм, ничектер элекке җырлар, мин үземнең җырларым да элекке җырларны миңа ул күбрәк ошый. Бәлки ул кайтмас, бәлки мин дөрес әйтмимдер, ләкин кайтарасым килә иде. Менә шулай булырга тиеш. Шәп. Синеңчә шәп эш ирод җырчы. Таушы, тембры ошый, сәхнәдә кыланышлары ошыймы? Тухватуллин булсын. Ришат Тухватуллин. Мин ничәп 3нче урынга куям аны, ул бәлки 1нче урында да булырга тиештер. Мин аны бик белеп бетермим. Мин аны беләм, мин аны бик хөрмәт итәм, яратам. Кара әле, үзен тотышын. Ничектер, халык белән аралашуы,
ул теге миллилек деген әйбер оның да, әйме ул һаман классика. Ул айырылып тора. Ул айырылып тора. Ул менә айырылып Һичшиксез әйме нәрсә генә дисәгез дә ул айырылып тора. Бик нык. Бәлки беләсең ничек? Без аны булай синең тобыңны менә өченне хәзер әйтәбез, әйме? Аннары инде Ул буталачак янда. Ришат та беренче урынга менәчәк. Кемдер тагын без пока белмибез. Ришат бар ул топта тагын. Ну, Салават абый инде ул Легенда. Гел, әйе. Салават Закиевич. Әйе, Салават абый инде ул гел без үскәндә дә мин гөр Салават абыйның җырларын һәрбер Без аның җырларында үстек. Сүзләрен әйе, минем өчен инде ул Салават абый бар бит инде Салават абый үз-үзен тотышы да, җырлары да җырчы буларак та, аны шәхес буларак та, укытучы буларак та ул айырылып тора. Әлбәттә. Һичшиксез. Һәм соңгысын дип тагынмы? Әйе. Фәрит Романович. Ну, Фәрит әлбәттә инде, ләкин Фәрит бит инде җырламый. Ну, аны әйтмә инде, пожалуйста. Фәрит җырлый. Ал исә Фәрит минем беренче урында. Бля, Фәрит беренче урында. Әлбәттә инде. Салават Закиевич. Юк, Фәрит бит инде 10 ел сәхнәдә түгел, шуңа күрә син бит әйтәсең хәзерге сәхнәдә. Юк, мин аңлыйм, бу теге. Бу бөтен Әйе, аңлашылды. Бөтен кешеләрне алгач, Әзгенә шаяртып кына инде теге әйтте. Барыбер Фәрит Романович ул рейтингда беренче урында әлбәттә. Хатын-кызларга күчеп алыйк әле. Әйе. Хатын-кызларда өчлекне шулай билгелик әле. Бу бары тик синең фикерең. Хания апаны яратадыр. Хания апа, һичшиксез. Хания апаны яратадыр. Кеше буларак та. Шәхес буларак та. Тагын. Шул ук Василия Фаттахованы бик яратадыр. Кеше буларак та. Үзенчәлекле тавышы белән, үзенчәлекле тембры белән. Алар исән түгел дә инде, урыннары җәннәттә булсын. Ләкин менә әйтеп үтмичә булмый, шуңа күрә. Хәзер алар күп. Алар бик күп. Аларны бик хисап. Хөрмәт итәм, әлбәттә. Ләкин Зәйнәп апалар бар, әйме? Гүзәл Уразовлар, Ләйсән Гимаевлар, Ландыш Нимаҗанова. Ландыш Нимаҗанова инде. Ландыш Нимаҗановны беләсеңме син? Беләм. Әйдәгез әле без Әрине куйык, әнине. Әни? Рим Ибрагимов. Әлбәттә. Браво. Ул кеше буларак, шәхес буларак, әгәр дә үзебезнең, мин инде үзебезнең гаиләбезне кыстырырга тиеш тә түгел ул рейтингта. Нишләп кыстырырга тиеш? Без кабул итәбез. Афәрин, шуннан да. Шунда инде ул минем өчен әни. Яраткан блогерларың бармы? Кемнәрне яратып карыйсың менә? Сине. Мин белмәдем әле син Инстаграмда без бит әле син белән күптән түгел. Юк, без бит инде аралашадыр әлбәттә, ләкин аннары ничектер син югалып алдың минем өчен. Югалып, әйе, минем өчен. Кая булган син? Шундый матур яңгырады. Минем өчен югалып алдың син. Соннан ары бер таптың син. Инстаграмда бит инде хәзер бик күп кешене мин кайбер вакытны күптән оныткан кешеләрне күреп алам. Бу бит шул кеше. Әйе, шул кеше, әйе. Инстаграм бер яктан әйбәт, бер яктан начар. Шулай. Начар яклары да бик күп Инстаграмның, әйбәт яклары да бик күп. Бар менә яраткан блогерларың менә кемне? Әйдә берсен генә алыйк менә. Татар эстрадасын түгел, менә татарларны дип алыйк инде. Ул әлбәттә Гөлназ Сафарова. Гөлназ Сафарова. Гөлназ сине карыйлар. Гөлназ минем өчен ул белмим, минем өчен ул мин үзем теге үзгә бер җибегән булмасам да, мин барыбер Гөлназдан кайбер вакытны фикерләр белән уртаклашабыз инде без аны. Гөлназ әйтә икән кайбер белән мин Гөлназга бөтен яктан да ышанам. Элегрәк инде Гөлназның авызын ачып, шайтып шаккатып мәйтәм. Вот. Бәре шулай. Ул як без алар белән очрашсак, Гөлназ, аннары безнең тагын Чулпанны беләсең инде. Әйе. Без инде эшәү күбрәк бергә. Без бергә очрашсак, ул әйтеп бетергесез. Булай итеп сөйләшәбез. Аена күпме аласың? Ну, син аны әйтмәсәң дә була. Син әйтерсең, сер булып калсын сезнең өчен дип әйтә аласың. Но мин бу сорауны бирергә тиешем. Ландыш ни дисәң? Төрлечә. Төрлечә. Менә шуннан аңлайм. Төрлечә. Аңлашыла, һәм нинди машинада йөрисең? Төрле. Акчасын төрлечә ала, төрле машинада йөри. Аңлагансыз. Һәм бу факт. Бу факт. Шуңа күрә әйтеп тормыйм, инде машинада йөргән. Әйе. Татар халкына теләкләрең? Тынычлык.
Тынычлык. Иминлек. Иминлек. Дөньялар тыныч булсын ие. Әле бик күп еллар. Амин. Теге революциялар, сугышлар булмасын, Алла сакласын. Дөньябыз үскә таба үссен ие, халыкка җиңел булсын ие яшәргә. Исәнлек, саулык булсын ие, авыр чирләрдән дарулар тапсыннар ие. Бер дә ишетеп бетте. Амин. Амин шулай булсын. Рәхмәт Ландыш. Бик зур рәхмәт.